Bundan bir neçə yıl элек Şüpürəli rayonu җитәкчелеге хәрби хәрәкәтләр вакытында батырларча һәлак булган якташларының исемнәрен мәңгеләштерү һәм алар яшәгән йортларга яисә алар эшләгән биналарга истәлек такталары кую буенча киң планлы эш башлап җибәргән. Безнең якташларыбыз каягына яшәмәсәләр дә, каягына алар хезмәткә алмасалардан да без аларны һәрвакыт истә тотырга тырышабыз. Һәм инде менә шулай итеп шундый чараларны үткәреп, менә шуларның мәңгеләштерү чараларын үткәргәннәр. 8 такта безнең Шүпрә районы һәлак булган егетләргә куелды. 2 такта, икенче такта Ульян өлкәсенә куела инде. Беренче такта куелды Нагаткинга, Нагаткин Чирна районына. Бу инде менә 10-нчысы Ульян шәһәренә Нурдинов Илмаска. Илмас Шүпрәле районының Татар Шатырышаны авылында туып үсә. 18 яшендә Ульяновскига килеп гаига эшкә урнаша. Армиягә чаклы ул дусты Альберт белән тәтештә укый. Армиянан очрашып тора иде инде, ул менә гаида эшләгәндә инде һәрвакыт юлда бит инде туктап сөйләшә идек. Аны мәрхәмәтле, яхшы, һәрвакыт кешегә ярдәм итүче кеше итеп беләбез. Аны барда эштә дә ярата иделәр. Авылда балалар, дуслар, классташлары бик тә ярата иде. Илмас 4 балалы гаиләдә үсә. 22 ел үтсә дә, ала абыйсы Ринат Илмасның вафатына әле дә күңел ышанмый. Үлеме алдыннан начар төш күрдем ди. Дөресен әйткәндә төш керде, мин сразу сиздем. Әтәйне күрдем. Баш төшкә диде, катып бара. Үлгән ди белмәдем, мәтәм точно яраланган бу. Кингеле сизгән кипек. Сау вакытта да ауылга күмерсез, әтәйнене күмерсез дип сөйләйде. Бу кингеле сизгән кипек. Шуңа күрә көмелү белән ауылда әтисе белән исәнда. Илмасның улыгына түгел, аның кул астында үскән туганнары да бүген аның кебек хәрби формада, полициядә хезмәт итәләр. Тоже пошел вот в полицию работать. После армии решил сразу пойти в органы. Абитка катайды да, автоматларын алып катайды. Абибизни куркытайды имештер. Карагыз абыгыз сизне турша, ярамаянда кирге. Вот висанардан бик кургайдык. Потому что полицейский булгандыр инде кайбылым шулай да. Бик абы веселый иде, постоянно без белән уйнайды, мунсалар китә. Кеше үзеннән соң нинди дә булса якты эз, изге эшләр калдырса, шагыйрь язганча, халык аның каберенә изне суытмас. Илмас шуларның берсе. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмед Медарисов, Яңа Гасыр каналы.